Ayşe selam. Assalamu alaikum. Keyifler nişik? Әйбәт. Sen kış babaydan бүләк сорадың mı әле? Әле вакыт бар, өлгерәсең. Кәрим selam. Ишенс. Keyifler nişik? Әйбәт. Sen kış babaya хат яздыңмы инде? Әйе. Нәрсә сорадың соң? Арбалет, удочкалар. Ага. Башлыйбызмы? Әйе. Әйдә. Сак бол. Сак бол, әкрен генә, әйдә. Әйдә, курыкма. Мондамы? Син әйбәтләп эзлә. Сак бол. Я, нәрсә икән бу? Нәрсәгә охшаган? Бу бик каты. Каты. Ашыйлармы аны? Юк. Юк. Я, Уй. әкрен. Әйдә. Уйныйлар аның белән. Әле белмим. Кайда кулланалар дип уйлыйсың? Күргән бармы синең аны? Күргән бар инде. Күргән бар. Алайса син җавабын да беләсең? Шишка. Дөрес, афарин. Бу шишка, күркә. Әйдә. Төшәдем әллә? Нәрсә монда? Менә хәзер күрерсең. Әйдә. Мин ахырсы нәрсә икәнен аңладым. Нәрсә ул? Бу шишка. Сак бул. Әкрен генә. Ага. Нәрсә икән бу? Бу тик. Трейбер. Әллә кем дип уйлыйсың? Я? Юк, бу тик түгел. Тире түгел. Я. Әйдә. Нәрсә икән бу? Тотып кара. Йомшакмы ул? Ну, эзгәмшак. Аз гына йомшак. Ашыйлармы аны? Юк, ашамыйлар. Юк, ашамыйлар. У агачта үсәме? Белмим шул. Бу елның веткасы. Дөрес, бу чыршы, бутага афарин. Я, нәрсә икән беләсеңме әллә? Алас. Дөрес, бу чыршы, бутагы. Авыртыра дәзгенә. Шәнчидер, әйе. Я. Нәрсә икән бу? Нәрсәгә охшаган? Бу елан кебек. Йылан кебек? Чакмасын. Син йылан күргән бармы? Тотып кара. Куркынычмы әллә? Я, әйдә. Тотып кара. Бу проводлармы? Проводлар? Нинди проводлар? Белмим шул. Нинди проводлар булырга мөмкин? Бу өй проводлары. Үй проводлары. Нәрсәгә охшаган икән? Бу озын розеткага охшаган. Розеткага. Ну, охшаган озын розеткага. Так. Син бай берне күргәнең бармы икән? Кайда кулланалар аны? Күргәнем бар. Кайда кулланалар аны? Чыршыда бугай. Чыршыда. Алайса нәрсә дип уйлыйсың? Бу гирлянда. Дөрес, афарин. Бу бит розетка. Бу проводлар Провод розеткадан. кайда кулланалар? Ничек уйлыйсың? Тиздән нинди бәйрәм? Бу нинди? Бу гирлянда. Афарин. Я, әйдә. Я, нәрсәгә охшаган? Бу инде йомшак. Йомшак. Сыйпап кара әле. Нәрсә бу? Я. Нәрсәгә охшаган? Тауык кебек. Тавык кебек.
Жан иясеме бу? Йо, жан иясе түгел. Инде Моның белән аңладым ни эшлиләр? басы. Сен ничек уйлыйсың? Моның белән ни Минем эшлиләр? шамрен театрда. Театрда кулланалар. Әйе. Ага, я әйтеп Бу кара. маска? Дре, бу маска, битлек. Бу индейцының шляпасымы? Сен шулай дип уйлыйсың? Бу синең Иә. җавабыңмы? Я, чыгып кара әле. Ал кулыңа, нәрсә бу? Маска.